Яңа ел якынлаша. Бу шәхси йортларда һәм оешма предприятиеләрдә электр көчәнеше дә арта дигән сүз. Чөнки гадәти электр приборларыннан тыш гирляндалар һәм чыршы бизәү өчен кулланылучы башка җайланмаларда эшли башлый. Димәк, янгын куркынычы да арта. Юридическим лицам ИП без образования ИП с платежной автозаправочной станции и комплекса исключить использование электрических гирлянд, запрещение реализации критических изделий детям, не достигшим совершеннолетия. Балалар бу чорда гадәттә салют фейерверклар, петардалар белән уйный башлый. Югыйсә фейерверкларны, петардаларны дөрес кулланмау нәтиҗәсендә пешүчеләр дә, имгәнүчеләр дә аз түгел. Шуны күздә тотып, янгынга каршы махсус режим кертелде. С 20 декабря текущего года по 9 января 2022 года на территории республики особый противопожарный режим. В период действия особого режима установить запрет на использование пиротехнических изделий 1-3 класса опасности, за исключением гигантских огней, хлопушек. Кагыйдәләрне бозган өчен штраф яный. Шуның өстенә махсус режим вакытында штрафларның күләме арта. Гражданнарга 2-4 мең сум штраф каралган. Вазыйфадагы затларга ул 15 мең сумнан 30 мең сумга кадәр тәшкил итә. Юридик затларга 200-400 мең сум штраф каралган. Янгыннарның төп сәбәбе янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләрен үтәмәү, пиротехника эшләнмәләрен дөрес кулланмау. Шунысын да әйтергә кирәк. Быел җирлегебездә узган ел белән чагыштырганда янгыннар 3 тапкыр күбрәк булган. 123 санлы янгын сүндерү бүлеге җитәкчесе урынбасары Альфир Гайзетдинов янгынны кисәтү өчен кагыйдәләрнең төгәл үтәлүе кирәклеген искәртте. 2128 извещатель куела кешек, 1009 ихатага. Бүгенге көндә безнең бу елда 1875 извещатель 887 үйгә. Утырышта бәйрәмнәр чорында юлларны чистарту, су, электр энергиясе һәм зәңгәр ягулык белән өзлексез тәэмин итү турында да сүз булды. Эчке эшләр бүлегенә җәмәгать урыннарында иминлекне тәэмин итү бурычы куелды. Римма Авзалова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.